Аптекаларда маскаларга кытлык булгач, без үзебез дә күп кулланышлы маскалар тегәргә булдык. Калын хлопоктан тегелгән, аларны 90-100 градуста җуып була, үтүкләп була һәм көнгә берничәне кулланып, күп тапкыр кулланырга була. Без бу маскаларны теккәндә тукымасына да акча сарыф итәбез, тегүе дә безнең бәя тора. Бетә барган саен без аны тегәбез. Бәясе безнең маскаларга 250 сум. 5нче масканы без бүләккә бирәбез. Президентыбыз указы буенча без зарплата да түләргә тиеш, без кичектереп булса да налогларны түләргә тиешбез. Аренданы да бер кеше дә әлегә юкка чыгармады. Аллага тапшырган, инде бу карантин озакка бармас, күп дигәндә берничә атна яки 1-2 ай дип уйлап калам. Шактый тектек, башта инде теге берешер безнең клиентларыбызга булдырдык. Аннары соң инде төрле фирмалардан да яздылар. Аптекаларда һичбер нинди маскалар да булмаганга күрә, мәсәлән, Кыстыбый үзенең эшчеләренә бездән заказ бирде. Аннары соң тагын бер кибетләрен исемнәрен уттым. Аннары соң Мәскәүдән дә заказ килде зур. Бик зур партия. Менә тегәбез, цех ничәне булдыра, аны инде заказ белән алып бетереп баралар. Чөнки кешегә урамда йөргә кирәк, кешегә эшкә барырга кирәк. Барыбер ничектер битне каплыйсы килә. Эшчеләргә дә эш хакын түләргә кирәк, түләр өчен нәрсәдер сатырга кирәк. Шуңа күрә безгә инде белмим, алда киләчәктә ничек булдырбыз, ничек нәрсә көтә, дөрестән дә белмибез. Һәм ниндидер шундый курку дисәң курку түгел, ниндидер шундый неизвестность. Сначала у нас акция была такая не для продажи, а в подарок. То есть при покупке в подарок давали маску. Но спрос получился такой, что люди захотели приобретать в другом количестве, в большем. Вот, поэтому пришлось шить. Потому что очень спрос большой. Вот, каждый день люди звонят и спрашивают. Организации «Газпром», потом у нас «Горгаз» спрашивал, РКБ. Очень много стоматологических клиник тоже спрашивают. Ну, или если даже остается, то привозят 50-20 штук, они расходятся буквально за час.